Россияда гамәлгә кертелгән хайваннар турындагы законга 3нче ел китте. Аның буенча илдә сугба этләр санын киләү ОСВВ алымы буенча башкарыла. Атлов хайваннарны тоту, стерильләштерү, вакцина ясау һәм тоткан урыннарына кире кайтару. Ягъни алар атылмый, йоклатылмый, приютларга урнаштырылмый. Шул рәвешле баш саннарын гына килиләр. Димәк, эт талау куркынычы янәсе кими. Кимүен кимидер дә, тик бетми. Менә кешеләр гел өйләрендә утыралар, безнең урамда гүләйтеп йөргән кеше юк. Барсы да куркалар. Татарстан авыллары өчен бу хәзер гадәти хәл. Һава суларга чыккач та күпләр капка төбе ишек алдыннан ерак китми. Нучкага да ташландылар. Без ничә 9 тапкыр барып укол ясаттык. Биектау районы Шигали авылы. Монда этләр яшүсмер кызга да ташланган. Аны күршеләре генә коткарып кала. Фидания Гатиятова шундый хәлгә 3 тапкыр тарган. Каян ничек алар шулай ябышалар, белмим, конечно, этләрне яратабыз. Безнең һәрвакыт эт булды, өйдә дә торды, урамдагы этләр дә бар. Җәй көне торалар, балаларына алалар да калдырып китәләр. Байкал аръягында укучы кызны этләр талап үтерде. Бу атнада Эстерганда шундый хәл. Кичә генә Уфада мондый кадрлар таралды. Халыкның канәгатьсезлеге арта. Гуманно относиться к бродячим собакам нельзя. Сукбай этләргә мәрхәмәтле булырга ярамый. Ни өчен? Чөнки закон бит стерильләштереп кире чыгарырга куша. Ә бездә бер кылы этләр дә бала таба. Советлар Союзы вакытында менә гуманлылык иде. Кешеләр эт тешләгәннән үлми иде. Гуманны дип әйтәбез инде, гуманны. Без барыбыз кешеләр. Хайваннарны тоже яратабыз. Но хайванны ярамый бит инде беренче урынга куярга. Сез шул хәтлек этләрне яратсагыз, иегезгә апкайтыгыз да ашатыгыз, жуугыз. Но бит инде карагыз, кешеләрне этләр ашый башлады. Бер эт усал түгел, икенче эт бик усал. Бик усал. Бик усал. Одна вот, если собака залает, вся стая бросается. Это неправильный закон, потому что Закон дөрес түгел дип саныйм, чөнки этләр бик артты, йөрергә куркыныч. Чүпчәр түге урыннарына бөтенләй якын барырга куркабыз. Беренче чиратта кешеләр турында уйларга кирәк, аннан гына этләр турында. Закон буенча кагыйдә гадим, сукбай эт борчы икән, авыл җирлегенә яки халык контроленә мөрәҗәгать итәсе. Фирма по отлову собак. Эт тотучы оешма район башкарма комитеты белән килешү төзү. Былтыр бездә 24 эт тотылды. Бер этне тотып, вакцина ясап, стерильләштереп, кире илтеп кую өчен дәүләттән 4000 сум тирәсе акча бирелә. Кайсыдыр районда акчасын алдан түлиләр, икенче җирдә эш эшләнгәч. Сумма районына карап аерыла. Һәр җирлектә этләрнең нормативы бар. Ул халык саныннан чыгып исәпләнә. Район авылларда 1000 кешегә 2 эт туры килергә тиеш, шәһәрләрдә 2дә 8, ягъни 1 миллионлы Казанга 3500 эт туры килә, аннан 10 тапкырга кешерәк 100 меңнән артык кешеле Яшелүзән районына 332. Тик шул ук вакытта Яшелүзән районы территориясе Казанныкыннан 3 тапкырга зуррак. 350 доставка. Этне урынга чыгып тоткан өчен яки кире урынына илтеп куйган өчен 350 сум түләнә. Шул ук вакытта бу 350 сум 5 эткә исәпләнгән, ягъни кагазда бер чыкканда без 5 эт тотарга тиеш. Дәүләт шулай тели, гамәлдә гуманлы юл белән бер этне тотуда авыр. Моның өчен 3-4 тапкыр барып килергә мөмкин. Вакцина шулай ук 350 сум тирәсе, стерильләштерү 1000 сум, кастрация өчен 800 сум. Моннан проблема туа. Андый суммага бер клиникада операция ясарга ризалашмый. Димәк, этләр тиешенчә стерильләштерелмәскә дә мөмкин. Урамдагы бер кылы этләрнең дә кичек табуы шуның белән аңлатыла. Гадәттә аеруча усаллары приютта калдырыла. Аларның бер көне дәүләткә 105 сумга төшә. Бер ае 3000. Шундый 100 усал этне ел буе асрау 360-400 мең сум дигән сүз. Норматив буенча. Гамәлдә андый этләр күбрәк җыела һәм приют хуҗасына аларны чыгарып җибәрү күпкә атышлырак. Тогда давайте ашасыннар кешеләрне. Гарип балалар булсын, еще тагын телевизордан тагын объявлениялар давайте сырык балаларга булышырга лечениягә дип. Яхшы теләк белән кабул ителгән закон эшләми дип кайбер төбәкләрдә халык үзе чара күрә башлады. Аталар, агылыйлар дигән хәбәрләр бар. Әмма бу закон бузу. Халыкның икенче өлеше моңа каршы. Үтергә ярамый инде. Зачем аны үтергә? Олар бит кешеләр кебек бит инде олар. Анда теге баланы неткән ул бүтән этләрдер, әллә нинди. Кыргы этләр дип уйлыйм мин. Это проблема самого общества. Бу безнең җәмгыятьнең проблемасы. Халык әле хайваннарга мәрхәмәтле карарга әзер түгел, хәтта өенә эт алган хуҗа кеше дә барлык җаваплылыкны аңлап бетерми. Этне һава суларга урамга чыгарып җибәрү дөрес түгел. Аннары эт гаепле диләр. Эт түгел, кеше үзе гаепле. Һәм шушы җавапсызлыкның нәтиҗәсе урамда этләр арта. Моның берничә тискәре нәтиҗәсе булырга мөмкин. Иң куркынычы кешегә ташлану мөмкинлеге. Андый очраклар булды, һәм артып тора. Икенчедән, этләр котыру авыруын яктыручы булып санала. Моннан тыш сукбай этләр төрле авыруларны таратучы.
лишай дисемме, паразит аурулары. Шул ук вакытта этләр саны кимү дә яхшы түгел ди белгечләр. Ул очракта мәчеләр артачак. Бу исә балаларга лишай йыгырга мөмкин дигән сүз. Күселәр дә эт исеннән курка, эт бетсә алар үрчи. Әмма вакциналаштырылган эттә ауру йыктырмас дигән гарантия бирелми. Вакцина битен аның үз срогына бар антитела. Ярты елна может антитела булырга даже кими. Шуның өчен икенчесе инде ул этләрне закон безгә пока рөхсәт бирми, кабат электр булып вакцинация ясарга. Димәк, законга үзгәреш кирәк. Ул хакта бу атнада Александр Бастрыкин да йөкләмә бирде. Җәй көне Дәүләт Советы депутатлары Думага мөрәҗәгать җибәргән була инде. Ул 5 пункттан тора. Иң мөһиме приютлар төзү. Ул законда бар, ләкин аны ничек тормышка ашыру механизмы һәм финанслары төгәл күрсәтелмәгән. Әйтик, бик кечкенә һәм җитештерү урыннары булмаган җирлекләр бар. Алар эткә приют төзесенме, әллә юл ремонтласынмы? Шул ук вакытны федерал үзәктән бер генә тиен дә бу акчага бирелмәде. Монда федерал үзәккә дә үзебезгә дә эшләргә кирәк. Этләрне яба торган гына шушындай урыннарны ясауга зур байлык кирәкми. Әллә нинди зур, менә шушындай без әйтергә кирәк, ил күләмендә була торган, менә зур тантаналарда калган эшләрдә эшлибез. Кайбер эшләрен киметеп булса да, кешенең тормышын куркынычсызлыкны тудырырга кирәк. Икенче пункт урамдагы этләрнең хуҗасын ачыклау. Әгәр дә менә шул теркәү булса инде, закон нигезендә уже без рәхәтләнеп шул чипны карап, хуҗасы кем, эзләп табып, шуңгар чаралар күренгән булса, минем уйлам буенча инде менә бу законнан эшләп китү награк әйбәтрәк булыр. У нас есть категория людей, которые любят собак. Сукбай этләр мәсьәләсен бүген президент күтәрде. 2021 елда социаль челтәрләрдә генә әлеге проблема буенча 1500 гариза теркәлгән. 20 ел белән чагыштырганда 42%-ка күбрәк. Бу баш-баштаклык диде Рөстәм Миңнеханов. Һәм 5-6 эт яныннан узганда зурлар да шүрли, балаларга, хатын-кызларга нишләргә ди ул? Главам муниципальных образований следует обеспечить реализацию государственных полномочий в области обращения с животными без владельцев в полном объеме. Оперативное реагирование на все сообщения и сигналы об агрессивном поведении бездомных собак в общественных местах. Мы также ожидаем, что будут приняты изменения в федеральном законодательстве. Безнең илдә этләр белән килеп чыккан проблеманы хәл итүгә карата һәр якның үз фикере бар. Кискен катгыйлары, гуманлылары, ләкин алар бер мәсьәләдә килешә. Урамга эт өйдән чыгарып ташлана. Рания Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Алмаз Зыятдинов, Ленар Хуҗахметов, Яңа гасыр каналы.